Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гайтина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Күңелгә ятмаган күршеләр 27-9 күп катлы йортта тышканнар барлыкка килгән. Экология турында кайгыртып, Куйбышев сусаклыгычына шиге балыклар җибәрелде. Безнең кайнар элемтәгә көн сайын мөрәҗәгатьләр килә. Мәсәлән, 27-9 күп катлы йортта исә күңелгә ятмаган күршеләр. Аларның фатирларында тышканнар барлыкка килгән. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Азилә Тамашина сөйләвенчә, 27-9 йортында 3 ел яшәү дәверендә бу хәл белән ул беренче тапкыр очраша. Кимерүчеләрне чаллылы июнь башында ук күрә һәм инде 4 ай дәвамында алар белән көрәшүен дәвам итә. Шушы вакыт эчендә алар фатирда 16 тышкан тоткан. Алар тартмалар, өстәлләр һәм савыт-сабалар өстенә дә менгән. Хәзер бөтен җирдә капкыннар тора ди чаллылы. Под мойкой они меня бегали, и потом загаживали все, по столам лазили, все загажено у меня было. Вот. И продукты я прячу, все упаковано, все. Я не кормила как их. Еще в туалете нас бегали. Беренче тапкыр күргәндә бик курыктым ди чаллылы. Аның сүзләренчә, тышканнардан өйдән начар ис тарала. Барлык табаларны һәм кәстрүлләрне яшерергә туры килә, чөнки кимерүчеләрнең бу яраткан урыны. Хәзер фатирның барлык почмакларында да капкыннар тора. Әлеге йортта яшәүчеләрнең сорауларына җавап алу өчен без идарәче компаниягә мөрәҗәгать иттек. Алар аңлатканча, гомуми кулланучы урыннарда дератизация график буенча айга бер мәртәбә үткәрелә. Кимерүчеләрдән һәм бөҗәкләрдән планнан тыш эшкәртү исә мөрәҗәгать кергән көнне үк уздырыла. Лилия Гайтина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Экология турында кайгыртып, Чаллыда һәм Тукай районында сулыкларны балык белән байыту дәвам итә. Бу экосистеманы саклау, елга һәм күлләрнең сыйфатын яхшырту, шулай ук балыкларны арттыру өчен кирәкле процедура. Куйбышев сусаклыгычына шиге балыклары җибәрелде. Бу мәрсин балыгы иң кыйммәтле төрләрнең берсе санала һәм Россиянең кызыл китабына кертелгән. Бу шиге маймышлары зур һәм озын юл үткән 10 сәгать юлда балыкны Саратов өлкәсеннән алып кайтканнар, аны Тукай районының Бәтки авылында чыгарганнар. Хәзер аларның яшәү урыны Куйбышев сусаклыгычының өске өлеше Кама елгасы булачак. Елгага бары тик сәламәт маймышлар гына эләгә. В первую очередь мы, как уже тут на берегу, как принимающая сторона, проверяем рыбу визуально, то есть смотрим на живучесть. В данном случае рыба в хорошем состоянии. Все мальки живые, бодрые, все документы имеются ветеринарное свидетельство, подтверждающее о том, что данная партия рыбы не имеет заболевания. Сулыкларга балыкларны җибәрү апрельдән ноябрьгә кадәр бара. Әйләнә-тирән мөхиткә мөмкин булган зыянны каплау өчен юл челтәрендәге барлык төзелеш-монтаж эшләренең аерылгысыз өлеше булып тора. Рыба выпускается в рамках строительства автодороги Дюртюли-Ачит. Это компенсация возможного ущерба. Было, вот с учетом сегодняшнего всего, будет выпущено 1 330 000. Это в Куйбышевское водохранилище. Это получается вот сейчас река Кама, которая входит в бассейн Куйбышевского водохранилища. Сулыкларга балык җибәрү популяцияне арттырырга ярдәм итә. Лилия Гайтина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күптән көтелгән яраткан һәм тәмле халык ярминкәсе Чаллыда. Аларның килүен автошәһәрдә яшәүчеләр генә түгел, башка шәһәрләрдә яшәүчеләр дә түземсезлек белән көтә. Шулай булмыйча, бер майданчыкта Удмуртия фермерлары Россия төбәкләре кунакларыннан һәм якын чит илләрдән үзенчәлекле товарлар, сувенирлар, азык-төлек, табигый бизәнү әйберләре җитештерүчеләрдән модалы кием, салымнар тәкъдим ителә. Очрашу урыны элеккегечә 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон.
Халық ярминкасы гастрономик саяхат Беларуси җитештерүчеләре и деликатеслары Козылыктан алып Булан салысына кадәр алып килгән диңгез деликатеслары Камчаткадан турыдан-туры китерелә. Тәмле чавыча, тунец, ак балык, 20дән артык төрдә балык продукциясе, Самара һәм Удмуртиядан салкын ысул белән сыгылган хуш исле майлар тәкъдим ителә. Ярминкәдә бәһләвә һәм рәхәт лукумның уннан артык төрен тәмләп карап була. Нам нравится приезжать на ярмарку, мы каждый раз ожидаем их. Замечательный выбор. Каждый раз мы приезжаем, мясо берем, рыбу берем, сыры. Тәмле азык түлектән тыш сыйфатлы үз киеме һәм баш киемнәре дә алып була. Яшьлекне һәм матурлыкны сакларга исә табигый бизәнү әйберләре ярдәм итәчәк. Хуҗабикәләр колагына ярминкәдә бамбуктан эшләнгән өй киемнәренең киң сайлау мөмкинлеге тәкъдим ителә. Иратлар, пычаклар, үткәргечләр һәм бакча коралларын югары бәяләячәк. Каждый найдет то, что ему нужно. Я нашла. Шапка красивая была, вот и купила. Купила сыры. Вот сейчас хочу оливковое масло купить. Иң яхшы һәм тәмле азык түлек шулай ук үзенчәлекле эшләнмәләрнең сыйфаты күңелегезгә хуш киләчәк. Камчатка иң тәмле затлы диңгез ризыклары буларак билгеле, балыкның затлы сортларын яки шын кызыл уылдыкны татып карау өчен ерак көнчыгышка очу мәҗбүри түгел. Барысы да ярчалыга турыдан-туры Камчаткадан алып килгәннәр. Диңгез бүләкләрен Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда 32-нче комплекс янында алырга мөмкин. Ярминкә күргәзмәдә Камчатканың 20дән артык затлы балык төре тәкъдим ителгән. Бу яңа тотылган балык бул тотылганнан соң ук туңдырыла. Тәме һәм сыйфаты саклана. Чавыча шауларның иң яраткан балыгы. Аның ите сусыл, майлы, авызда эреп тора диярлек. Дальневосточный дикий лосось полезный своими великолепными качествами, такими как большое содержание омега, аминокислоты для любого возраста. Взрослые, дети, это очень вкусно. Кижич, горбуша, нерка, кита, лосось, ак балык, алабуга, кальмар, палтус, сельдь, скумбрия, корюшкада бик тәмле күренә. Балыклар табигый яшәү тирлегендә тотылган, нәкъ менә шуңа күрә ул искиткеч тәмле һәм файдалы. Балыкта витаминнар һәм минераллар күп. Мы покупаем каждый раз, как приезжают они сюда. Берем постоянно икру, чавычу. Я вот эту белорыбицу беру. Вкусно. Нравится. Бутерброд делаем просто так. Очень вкусно. Монда һәркем үзенә ошаган балыкны таба алачак. Камчатканың визит картасы булып кызыл уылдык тора. Аз тузлы, ире бөртекле, консерватларсыз һәм эшкәртелмәгән. Тәмле сатып алулар өчен 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.